Башкортостанда тәүге миллион тонна уңыш йыйып алынды. Хавымхагыз. Эфирда интервью студияла Гөлсимә Эштанова. Урак эшләре барышы турында Башкортостан авыл хуҗалыгы министры урынбасары Ирек Сураков мәһәйләшәбез. Хавымхагыз Ирек Искәндәрович. Хавымхагыз. Шулай итеп, әлеге вакытка беренче миллион тонна уңыш йыйып алу турында хәбәр ителде. Бу буласак уңыштың ниндәй күпмедер өлеше дип әйтә алайык. Бүгін күндә біздің инде бүтін районнарда ла дип әйтергә мөмкинчелек бар. Урак уңышты йыю эшләре бара. Шул ук вакытта мына бүгін көндә безнең республикабыз буенча 400 мең гектарга якын борсак кудаклы культуралар, бөртекле культураларды урып йыйдык бит инде. Уртаса уңыш 33 центнердан гектарыннан килә былтырга караганда яхшы уңыштар. Шул ук вакытта әйтеп үтерәм инде Йылдың үзенчәлектәре лә күп бит инде, күреп торабыз, яңгырлар ява. Әлеге көндә мына безнең буга тиклем 10 көндән артыграк яңгыр явы булды. Эште туктатып торды. Эште туктатты. Республика буенча 10 районда елдә дымның артык булуы күзәтелә. Шуга аграрийларга урак эшләре еңелдән түгел бүген көндә. Әмма тырышалар. Безнең авыл хуҗалык хезмәткәрләре уларга бу яһәттән хаклану һәм рәхмәт сүзләре. Тырышалар бүген көндә ничек булса ла сыйфатлы уңышларны йыйып алырга кирәк инде. Югалтулар ниндидер булдымы быел? Әйтеп үтәргә кирәк, ана шул 10 көн эчендә яңгыр яву бит инде сыйфатка нык кына насарлык китерде. Әйтәйек, менә борсак культураһында әзрәк безнең күренә шундай югалтулар. Шулай ук безнең арыш, ужым культураларыннан буйдайдың әзрәк сыйфаты югалды. Һәм дә безнең республикалар инде тирә-яктагы регионнар арасында каты буйдайда үстерәбез. Менә шул каты буйдайга ла яңгыр явы сыйфатын насарайту күренешләре бар. Димәк, ужым шулай ук югалту булды инде. Ужым культураларында язлыгын һаклап алып калгайнык. Кыш көне матур, яз көне матур табигать, климат яхшы булганда без ужым культураларын һаклап алып калдык. Менә уру эшләре вакытында әзрәк югалтулар бар. Бүген әлеге вакытта авыл хуҗалык хезмәткәрләре басылдалар. Шулай да һава торышы үзенең төзәтмәләрен индереп торалар. Индереп тора, әйтәйек, менә безнең бит инде 3 көн матур гына көннәр булганда хуҗалыклар ару актив кына уңыш йыйганнар инде. Менә бүген көндә инде республикала безнең бер атна буена яңгыр күренәсәк, шуга эшләр ялап кына туктай инде. Ирек Искәндәрович, менә кышлау культураларын турында әйттегез, уларда сәсү ничек оештырылган әле вакытта? Безнең кышлау культуралары, ужым культураларын 92% битендә йыйып алдык. Әлеге көндә без сәсү эшләрен алып барабыз. Безнең план инде шул 400 мең гектар сәсергә. Былтыр көне безнең яңгырларны кыягас без ужым культураларын әсәскәнне. Әлеге көндә бөтен аграрийлар аңлайлар, ужым культуралары ул страховой культура битендә елда уңыш бирә. Шуга сәсү эшләрен башланык. Әлеге көндә 11% пландан 47 мең гектар сәстек без. Шулай сәсү эшләре буласак, ердәр әзер, хуҗалыклар әзер, сәсү бара. Бuna әйтергә кирәк, безнең Башкортостандың һәрбер районы әлеге эшкә сыкты дип әйттегез. Шулай да улар арасында шундай әйтәйек, көнәркәшле ярыш та бара бит инде. Кем беренче, кем алдынгы, ул әлегелектән шулай булды. Бу районнар турында әйтә алабыз. Нинди хуҗалыклар? Безнең райондар күбе бит инде алар күрше белән ярышалар, күрше белән генә түгел, республика күләмендә лә ярыш бара бит инде. Әйтәйек, менә быел бит инде безнең көзге эштең тамамлануына республикала алдынгы механизаторлар, комбайнерларга бит инде ниндидер призлар да әзерләнгән. Әйтәйек, ул автомобиль елда бирелә бит инде. Шуга әлеге көндә ярыш яхшы бара. Менә безнең күп кенә районнарда уңыштар да шәп. Шул ук вакытта игенде уруга безнең иң беренчеләрдән булып төшкән райондар бүген көндә яртыһыннан күбрәк мәйдандарын убирәттеләр. Бу әйтәйек, Әлшәй районы, Кырмыскалы, Авыргазы, Стәлтамак районы, Сакмагыш районнары, аларда эшләре бара. Башка районнарда ярышалар инде, кушылалар. Улайха машиналар, автомобильдер елда бер үк районга китә дип әйтә алабызмы? Юк, монда безнең бит инде ул конкурстың
шарттары бар. Әйтейік, мына Урал арягына айрым требованиялар битинде. Шунан биддин ул ерешкертүүгө гана түгүл битинде, уборкага гана түгүл, мына сүгүлдүргө эле бар. Сүгүлдөр әйтеп үтәргә кирәк, мына сүгүлдүрдү эле biz ия башладык битинде. Биддин әлеге көндө үс районда бул Благовар, Сакмагош һәм дә Әлшәй райондарында сүгүлдүрдү эле кадай башладылар. Биддин заводлар әлеге көндө әзерләнәләр, мына ошо аднала алар инде кабул итә башлайлар һәм дә эшкәртә башлайлар. Бер аднага иртәрәк дип әйтергә була, былтырга караганда заводтар эшкә иртәрәк башлайлар. Сүгүлдөрдүн майданын кәметкәйник. Үткән елдан Сүгүлдөрдүн майданын кәметсәк тә, биддин климат условиялары быелгы елда бик яхшы. Әйтәйек, мына кайбер яланнарда 402 центнер гектарына тиклем уңыш бар. Шул ук вакытта сүгүлдөрдүн уңышы быел яхшы, чөнки мына ошо яңгыр яуы уга килеште инде. Ул культурага килеште, кайбер культураларга килешмәй бит инде. Майлы культураларга келгәндә ни әйтергә? Майлы культураларга килгәндә биддин бит инде шул озимой рыжик дип улны йыеп биттек, аның урожайы бик зур булмай, ул иң беренчеләрдән өлгерә, аның хакы. Хуҗалыктар моны ни өчен сәсәләр? Моны беренче йыеп алып хатырга, шуннан акса табышы булып, башка эшләргә лә иң беренче акса бит инде. Аны йыеп биттек. Әлеге көндә рапс етинде башланык инде. Рапстың бик яхшы килә урожайы. Әйтәйек, мына 20 центнердән да кем түгел. Безнең республикала быел үс районда ужым рапсында сәскәннәр инде. Аның да уңышы бик яхшы булды. Бул яңа маржинал культураларның бере бит инде. Шуга хуҗалыктар бул культураны арттырып икенче елга үстерәләр дип уйлыйм. Хатта етинде Башкортстан сителләргә лә хату итә етин менән. Әйе, безнең мына күп кенә хуҗалыктар иң беренче бит инде Урал арягы райондарының хуҗалыктары башлаган ниятен үстерергә. Әлеге көндә ул республика буенча киң таралды, чөнки аның файдаһы зур, аксалата дип әйтергә кирәк. Әлеге көндә тонна 40 мең сумга тиклем барып итә. Моны бөтен сителләргә хаталар, Кытай республикаһына да хаталар. Шуга аксалы культура булгас, хуҗалыктар үстерә. Үстерергә лә өйрәнделәр, технологияны да өйрәнделәр. Шуга безнең табигать шартларына ала тап килә. Табигать шартларына тап килә. Яхшы культура предшественник була. Йылган уңышты хаклау да шарт бит әле. Ирекскәндәрович, бuna ошо туралы һөйләгәгез инде, кайда хаклайбыз? Безнең республикала элеваторлар күп бит инде. Әлеге көндә 4 миллион тоннаны гына без элеваторларда гына хаклай алабыз, 47 элеватор. Шул ук вакытта хуҗалыктарның үзләрендә күп кенә хаклагыстар төзиләр. Шуңа әйтеп үтерим, менә безнең федераль программа буенча селекцион семинологический центрлары төзелә. Әйтәйек, мына бүгенге көндә Кырмыскалы районында 120 мең тоннага төзелде шундай зур селекцион центры. Бу урожай хуҗалыгының селекцион центры була инде. Әлеге көндә безнең ученыйлар белән бергә шул селекцион центрларда яңа культураларды, яңа сортларды испытать итеп, алар алга безнең республикала ниндәй культураларда сәсәргә сортларда өйрәнәләр инде. Димәк, монда ихтыяж бар, хәзер яңа культураларды, яңа орлыкларны сыгару ихтыяжы бар. Бар, чөнки республикала яхшы сыйфатлы орлыктар, ул бит инде урожайның күп кенә өлешен тәэсир итәсәк, шуга яңа сортларды күбрәк кулланырга тиешбез. Һәм яңа сортлар иң мөһиме бүген үзгәрә төшкән климатик шартларга тап килергә тиеш. Безнең республикала ул бит инде әйткәндә төрле шартлар, бездә далала бар, урман да бар, урманлы далала бар. Шуга төрле сортларды без тикшереп, ниндәйләре яхшы уңыш бирә, сыйфатлы уңыш, шуларны тырышабыз инде үстерергә. Һәм бuna әлеге вакытта уңышты йыеп алганда үзегез дә әйттегез, үзләренең йыеп алган уңыштан булган аксаһын тизрәк теге яки бул эшкә юнәлтергә тырышалар ул хуҗалык хезмәткәрләре дип, дәүләт тарафыннан уларга ниндидер техникаһын вакытында тәэмин итәргә, булмаса якулык менән тәэмин итәргә вакытында ярдәм күрһәтеләме? Күрһәтелә. Әйтәйек, моны бөтен Рәсәй күләмендә инде беренчедән безнең бит инде хәзер льготалы кредитлар бирәләр. Республикала бөтен хуҗалыктарда льготалы кредит алырга тырыша. Ул бик проценты әйтәйек 10%-тан 12%-ка тиклем булырга мөмкин. Безнең республикала күп кенә хуҗалыктар алдылар. Шуңа дәүләт ярдәменнән күрһәтелә
инвестицион кредит. Бұл енді техника алырға, яңы төзелешлер алып барыға, біздің республикалағы андай инвестицион кредит алған хужалықтар да бар. Шулай әйтейік, біздің бетінде өдебіздің башқа субсидиялар да бар. Мұна әйтейік, мәселен, элиталы ұрлықларға субсидия бар. Шунаның хөт етіштіргенге, техника алғанға дәулет ярдамынан әлігі күнде 42%-ны түләнік 2 миллиардтан хум артық субсидия берілді хужалықтарға. Башқа қалған кредит субсидияларды ла ел алағына тікілім төлеп өтересек бар. Әйтеп өтерінеменде біздің республикаға көп кіна яңылықтардан мелиоратив системалар төзелілер. Елда 3-4 хужалық мелиорация системаларын ішлей. Сүнкі бүгін күнде климаттың өзгеруіне қарамаштан өзіміздің несектер климатқа яраштырып үстерге тырышабы өтінді. Мұна ол юнәліштелі көп кіна хужалықтар ярдам ала. Бұл ярдамда алар үшін енді шарттар өтелерге тегіш мұтлақ? Мұтлақ, мұнда шарттары білгілі, хужалықтар өдлері сайтта, Минсельхоздың сайтында бар, ненде шарттар бұл айқан документтарыны берелер қадыр электронны, біздің өтінде заманса ішлебі, электронны бюджетта конкурс объявляция етелелі, шында 11-12 документтің берелерді, ненде ешлерді шул документлар ойын сайынды қарала. Консультация көрсетілі ме бұл ехеттен оларға? Ехеттен консультация көрсетілі, біздің республикала әрбір районда тип әйтерлік бар бүгін күнді информацион консультацион центрлар. Шунан тыш біздің өзінің республиканский бюджетное учреждение центр сельхозконсультирования эшлей. Шуға андағына түгіл, бүгін күнді министерство біздің асық, любой вақытта телефондан обращаться етелер, консультация берілі. Шулай етіп, әлігі вақытта біздің ауыл қожалығы қызметкерлері яланда, басуда, оларға оңыштар тілейік. Хәм несек өлейхіғыз, бізді хава тұрышы бұлар ала қуандырыр ма? Прогноздар бик яқшы деп әйтіп болмайды. Мұна адына бойына яңғырлар бітінді, шулық вақытта штормларды бола бітінді. Мен ойлаймын енді қайырғы күнді біздің ауыл қожалығы істендіріне несек болғала тұрышып, өшкен оңышты ейіп алырға. Шуға тұрышлық керек, ейіп алырға керек. Рахмат әңгімәгізге һәм әлбетте ауыл қожалығы қызметкерлеріне мол оңыш тілейбіз. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортостан ауыл қожалығы министр орынбасары Ерик Сурақов менен оңыш ейеу барышы турасында һөйләштек. Сау булыгыз.